Кичә яңа елны каршылый торган төндә бу уңайдан без республиканың иң борынгы чыршысын эзләп таптык. Тәтеш районында үсеп утыра, аңа 133 яшь. Алтай тавы агачын үз вакытында граф Молоствов утырта. Вот это и есть самая знаменитая ель, произрастающая на территории Тетюшского района. Бейіклігі 33 метр, кеңлігі 17. Бұл республикадағы ең зор һәм қарт чыршы. Аны 1887 елда отырталар. Ол Алтай тауы тұқымына қарай. Живут они до 300 лет. Бу агачлар 300 елга кадәр яши, ләкин республика шартларында шуның кадәр яши алуы шикле, ләкин бу агач Татарстанда иң олыларның берсе. Еш кына авыр бала, әмма без аны дәвалап торабыз. Агач морзалар утарында үсә, аны граф Владимир һәм Елизавета Молостовлар утырта. Монда аларның юкәләре әле һаман үсеп утыра. 19-нчы гасыр азагында аларның алма агачлары һәм күлләре булган. Анда форель балыгын үрчеткәннәр. Это самое прекрасное место, которое для Молостова было особенно любимым. Молостовлар өчен бу урын иң яраткан җирләрнең берсе була. Моннан зур аланга, Идел елгасына һәм әлеге чыршыга манзара ачылган. 133 ел эчендә чыршы бер якка авышкан. Сөембикә манарасы кебек бер үк тарафка бу җилләр кисешенә бәйле. Хәзер Долгая Поляна авылында 2 кеше яши. Петр Дубровин пенсияга чыккан ширык гасыр элек күченә. Вот знаете, до слез, что дети вокруг елочки ходили и бумажные игрушечки вешали. Монда балалар йорты булган. Балалар чыршыга кагаз уенчыклар элгәннәр. Оннары картлар йортына әйләнә. Алар чыршыга сокланып караган. Бүген дөньяда иң борынгы чыршыга 9000 ярым яшь. Ул Швециядә Фулфеллет тауында үсә. Тәтеш чыршысының әле ярты гомерендә яшәмәвен исәпкә алсак, аны әле берничә буын күрә алачак дигән сүз. Тәтеш районыннан Айза Шаймарданов, Салават Мөхәммәдуллин, Игорь Романов.